Кырбан гайты уңайнан Кырбан фест шул исемдәге фестиваль якшәмбе көне Горький паркына 3000-нән артык кешене җыйды. Диния нәзарәте ураза гайты көне беренче шундый очрашу үткәргән иде. Монысы да уңды. Төрле дин, милләт вәкилләрен берләштерүче бәйрәмнән Раилә Вәлиуллина. Әнигә бүләк итәм. Кемдер шулай бәйрәмнең төп символы сарык бәте итешкән бүләк ясаса, икенчеләр тәм-тем янында кайнаша. Кырбан фестта һәркем күңеленә хуш килгән остаханә таба ала. Канат тарттылар, шабыш уйнадылар, анасы печенье буядылар. Мондагы күлмәкләрнең, яулыкларның матурлыгыннан күзләр камаша. Теләге булган һәркем үзен чын мөселман кыз итеп хис итә ала. Бүген дә без бәйрәм хөрмәтеннән үзебезнең тышкы кыяфәтебезне менә шушы оста куллы кызларга тапшырырга булдык. Елмаю садака нәниләрнең күңелен күрү исә тагын да зур савап. Инде милләткә генә карамасын, берләштерә торган, туганлаштыра торган шундый бәйрәм дип уйлыйм. Кырбан фест бер-береңнең мәдәнияте һәм дине белән танышу урынында. Бирмет һәм Александрның Казанда беренче көннәре. Икесе дә сәяхәтче. Кыргызстаннан килгән Бирмет өчен Кырбан гайты инде таныш бәйрәм булса, Самара кызы мондый чарада беренче тапкыр. Встретились в хостеле. Ислам турында мәктәптән генә ишетеп беләм. Мөселман дусларым да моңа кадәр юк иде. Хәзер менә Бирмет белән таныштым. Гаит үзенчәлекле, аерым бер мөхитле бәйрәм икән. Яулыктанмы син юкмы, мөселманмы әллә түгелме? Чара һәркем өчен ачык. Башка милләтләрне бит безнең Раббыбыз яралты бар иде. Шуңа күрә без милләтләргә теге диннәргә карамыйча бөтенсен ашатабыз, ашатырга тырышабыз. Ятимханәләргә булышырга тырышабыз. Шуңа күрә ул безнең каныбызда бар. Татарстанда гел шулай яшәдек һәм шулай булачак. Моңа охшаш чара ураза гайты тәмамлангач та узган иде. Дини бәйрәмнәрне шулай зурлап ачык һавада үткәрүне матур гадәткә әйләндерергә уйлыйлар. Раилә Вәлиуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.